Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ushbu дөньяларны юктан бар кылып, безне һәр даим үзенең иксез-чиксез нигъмәтләре белән нигъмәтләндереп торучы, ризыкландыручы Раббыбыз Аллаһ Субхана ва Таалагә иксез-чиксез хәмд сәнәләребез, шөкранәләребез булса ярар иде. Һәм дә галәмнәргә рәхмәт булып җибәрелмеш, һәр даим безнең өчен кайгырып торган өммәтем, өммәтем дип дога кылган, Дәгъват эшен һәр даим җиренә җиткезеп эшләгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыгып торган һәр даими чыккан салават шәрифәләребез ирешсә ярар иде. Әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле дин кардәшләрем, хөрмәтле мусульманнар, Аллаһ Тәгалә янә җомга көннәрендә безгә шушы иң хәерле җирләрдә, мәчетләрдә бергәләшеп җыелышырга насыйплардан әйләде. Аллаһ Тәгалә һәрбер адымнарыбыз саен кимчелек гөнаһ хаталарыбызны ярлыкасын, изгелекләребезне арттырсын. Һәрберебезгә инде тулысынча хаҗ һәм дә гомрә саваплары кылган савапларга ирешергә насыйп вә мияссәр әйләсен. Хөрмәтле дин кардәшләрем, хәбәре булмаган кешеләр өчен җиткезәм, безнең инде Зөлхиҗә айлары башланып китте. Хәрам айларының дүртесеннән берсе булып тора торган Зөлкәгъдә, Зөлхиҗә, Мөхәррәм өчесе рәттән бара торганы, инде Рәҗәб ае аерым бер тора торган айлардан. Шуңа күрә бу айларда хәтерләтеп китәм, изгелекләр арттырыла, саваплары, каршылыклары арттырыла, әмма нәкъ шулай гөнаһларның да каршылыклары арттырыла. Шуңа күрә бу айларда дикъкатьле булуыбызны онытмыйк. Шулай ук, хөрмәтле дин кардәшләрем, Зөлхиҗә ае инде ул безнең хиҗри хисап буенча 12 ай булып тора. Бу безнең бу елны хиҗри хисабының соңгы елы. Ягъни бу ай тәмамлануы белән безнең яңа ел җитә. Әйтеп куям баштан ук, яңа ел шушы ай белән башлана. Кыш көне бәйрәм итеп адашып йөрмәгез анда, хөрмәтле дин кардәшләрем. Һәм дә инде Зөлхиҗә аеның мәгънәсе, ул да, хөрмәтле дин кардәшләрем, хаҗ сүзеннән алына. Бу айда инде хаҗ кылына торган айларыбыз, әле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм килгәнчегә кадәр үк Ибраһим алейхиссәламның заманыннан калган йолалардан хаҗ кылына торган, шуңа инде бу айларга да Зөлхиҗә исеме бирелә. Аллаһ Субхана ва Тааля бу айны хөрмәтли һәм дә бигрәк тә башындагы 10 көне дә Аллаһ каршында бик хөрмәтле көннәрдән булып тора. Моның хөрмәтлелеген каян аңлыйбыз? Фәҗр сүрәсендә Аллаһ Тааля әйтә: "Стаиду биллаһ вал фәҗр ва лаялин ашр". Менә монда Аллаһ Тааля ант итә 10 көн белән. Тәфсир галимнәре Ибн Аббас радияллаһу анһ, Ибн Кәсир рахматуллаһи алейхи моны ачыклаганда тәфсирләрдә нәрсә дип аңлаталар? Аллаһ Тәгалә шушында шушы Зөлхиҗә аеның 10 көне белән ант итә диләр. Аллаһ Тәгалә бер әйбер белән ант итә икән, димәк ки, Аллаһ каршында бу бик хөрмәткә лаек булган әйберләрдән. Бу 10 көнне көндә шушы 10 көннәрдән. Шуңа күрә бу көннәр Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре бигрәк тә күп ага торган, ява торган көннәрдән. Аллаһ Тәгалә гөнаһ хаталарыбызны ярлыкый торган көннәрдән. Аллаһ Тәгаләгә күп кенә инде тәүбәләр итик шушы көннәребездә. Шушы ун көннең фазыйләтләре хакында хәдисләр бик күп. Шушы хәдисләрне туплам мәгънәдән бер әйтсәк, хөрмәтле җәмәгать, шушы көннәрне без хөрмәтләсәк, Аллаһ Тәгалә безгә гомеребездә бәрәкәт бирә. Икенчедән, Аллаһ Тәгалә шулай ук байлыгыбызны, малыбызны арттыра. Ягъни байлыкның арттыруның сәбәпләре шушы ун көннәрне хөрмәт итүебездә яшерелгән. Шулай ук Аллаһ Тәгалә гаиләбезне, безне, балаларыбызны саклый. Аллаһ Тәгалә кимчелек гөнаһ хаталарыбызны ярлыкый. Аллаһ Тәгалә изгелекләребезне арттыра. Үлгәндә кеше җанын җиңел генә бирер дип китерелә. Шулай ук каберендә нур булыр. Кыямәт көнендә мизанда гамәлләр үлчәнгәндә изге як тарафыбыз авыррак килер дип китерелә. Һәм дә шулай ук түбәнчелектән Аллаһ Тәгалә коткарыр ди. Бу дөньяда һәм дә бигрәк тә кыямәт көненең түбәнчелекләреннән Аллаһ Тәгалә коткарыр. Һәм дә югары дәрәҗәләргә ирештерер Аллаһ Тәгалә. Шушы 10 көнне хөрмәт итсәк, шушы көннәрдә гыйбадәтләребезне арттырсак, Аллаһ Тәгалә әҗерләрен арттыра. Шушы 10 көндә кылынган гамәлләрнең фазыйләтләре арта дип хәбәрләрдә китерелә. Бер хәбәрләрдә инде фазыйләтләр хакында карасак 700 кат арттырыла. Башка бер риваятьтә һәр көне 1000 тапкыр савабы арттырыла һәрбер гамәлнең. Һәм дә Гарәфә көне исә 10 мең тапкыр тапкырылыр дип китерелә торган хәбәрләр бар. Ягъни бу туплам карасак, димәк ки, Аллаһ Тәгалә инде шушы көннәрдә бигрәк тә күбрәк безгә савапларын бирә кылган изгелекләребез өчен. Шушы көннәрдә ураза тотулар сөннәтләрдән булып тора. Шушы көннәрдә тоткан уразалар ел, ел дәверендә тоткан кебек уразага тиң булыр. Хафса анабыз радияллаһу анһадан килгән хәдис шәрифтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм хакында җиткезә. Пәйгамбәребез дүрт әйберне калдырмас иде дип хәбәр китерә. Шушы 10 көннең уразасын калдырмас иде дип, Гашурә көненең уразасын калдырмас иде. Һәр ай саен айның уртасындагы 3 көнне калдырмас иде уразасын ди, һәм дә иртәнге намазның 2 рәкәгать сөннәтен һичбер заманда да калдырмас иде дип хәбәр җиткезә безгә. Димәк ки, бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям каршында да мөһим көннәрдән булган. Шулай ук, хөрмәтле дин кардәшләрем, инде шушы көннәр арасында безнең инде тәрбия көне бар, һәм дә э, Гарәфә көне бар. Аннары Корбан бәйрәме бара. Безнең инде 28 июнь көнне, э, чәршәмбе көнне Корбан бәйрәме көне. Аннан алдагы көн бу инде Зулхиҗаның 10 көне була. Тугызынчы көне Гарәфә көне, сигезенче көне исә тәрбия көне. Ун көн ураза хакында, хөрмәтле җәмәгать, безнең унынчы көн бит инде ул бәйрәм көне, Зөлхиҗә аеның унынчы көне. Ул көнне ураза тоту тыелган, ураза тотмыйбыз без. Әмма унынчы көннең уразасы нинди мәгънәдә килә? Корбан чалабыз икән, корбан чалган очракта сөннәт булып тора, корбан чалучыларга иртән ашамыйча, корбан чалганнан соң беренче ризыклары ул көннең шушы корбан ите белән яки шурпасы белән инде авыз ачу. Пәйгамбәребездән э, хәбәр китерелә, сахабалар инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди, ураза бәйрәме көнне ди, бәйрәм намазына татлы әйбер ашамыйча чыкмас иде ди. Корбан бәйрәме көнне исә корбан бәйрә шушы корбанының ите белән авызын ачар иде ди. Ул көнне ураза тотмыйбыз, ул көнне бәйрәм итәргә тиеш. Өлешенчә ураза була. Шушы корбаныбыз чалынганчыга кадәр без уразабызны иртән ашамыйча. Ураза э, корбан чалмаучылар өчен, хөрмәтле дин кардәшләрем, галимнәр китерәләр, бәйрәм намазына кадәр булса да ашамаска. Бәйрәм намазыннан соң инде ашасагыз була дип китерелә. Корбан чалучыларга исә хәерлерәк сөннәт була әйтеп киттем, корбан чалган корбанның ите белән инде авыз ачуың булып тора. Шушы 10 көн, хөрмәтле җәмәгать, шулай ук Танбихул Гафилиндә китерелә, бу көннәрдә мөселманнарга шушы 10 көн ураза тоту хәерле ди. Аны булдыра алмасалар ди, ичмасам инде 8-нче тәрбия көнен һәм дә 9-нчы Гарәфә көнен уразасын тотсыннар ди. Хөрмәтле җәмәгать, акылыбыз бар икән, ичмасам, Гарәфә көнен булса да калдырмыйк. Гарәфә көнен иң азында Гарәфә көнен уразасыз кичермик. Гарәфә алдыннан тәрбия көне бар, анда да ураза тотыйк. Тәрбия көненең мәгънәсе бу инде су туплау көне дип э, китерелә бер мәгънәсе, чөнки хаҗга китүчеләр инде шушы көнне Мина җирлегенә юнәләләр. Ул җирлеккә юнәлгәндә инде су туплаганнар, алыр өчен хайваннарына үзләренә су эчергә булсын дип су туплап алганнар. Шуңа шушы бер мәгънә бирелә. Икенче мәгънә дип тә китерелә фикерләү көне дип, уйлану көне. Ни өчен? Чөнки Ибраһим алейһиссәламгә шушы көнне корбан малаен корбан чалу хакында төш ирешә. Шушы төшнең дә илаһи төш икәнен аңлый һәм дә шул көндә фикерли, уйлана торган көне булганга күрә, бер мәгънәдә шушы көннең исеме шушыннан алынган дип тә китерүче галимнәребезнең фикерләре бар. Гарәфә көне олуг көннәрдәндер, хөрмәтле дин кардәшләрем. Дога кылына торган иң хәерле көннәрдән булып тора торган көн. Бу көн ни дип китерелә? Адәм атабыз Адәм алейһиссәлам белән анабыз Һава радияллаһу анһуның җиргә куылып төшкәннән соң очрашу көне. Гафу ителү көннәре. Шуңа күрә шушы көннәрдә күп кенә догалар кылыйк. Хаҗда булган көн кешеләр белә, бу Гарәф, Гарәфә ул хаҗыбызның төп көннәреннән булып тора торган көннәр. Күп итеп догалар кылына торган, догаларның кабул ителә торган көне. Иблис ләнәтуллаһи алейһинең ләнәтуллаһи алейһинең түбәнсетелгән көне. Ни өчен? Чөнки ул күреп тора, күпме мөселманнарга савап агып тора шушы көннәрне. Күпме мөселманнарның гөнаһлары гафу ителә шушы көннәрдә. Күпме тырыша безне адаштырырга, гөнаһ кылдырырга, вәсвәсәләндерә безне. Әмма Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә шушында безнең гөнаһларыбызны гафу итә. Арафа көнне тотылган ураза хәдис җыентыкларында да китерелә, узган елның һәм дә киләчәк елның гөнаһларына гафу, кәфәрәт көне булып тора ураза тотучылар өчен. Узган елыңның гафу итә гөнаһларың Аллаһ Тәгалә, әле киләсе елныкында хакында сүз бара. Монда сүз сорау туарга мөмкин. Ничек инде ураза бу тоттың да хәзер киләсе ел буе гөнаһ кыла аласыңмыни дип. Юк, бу бу мәгънәдә түгел, һич хөрмәтле дин кардәшләрем. Һәрвакыт гөнаһтан тыелырга кирәк. Әмма монда инде бер мәгънәдә Аллаһ Тәгалә гөнаһ кылудан саклар. Һәм дә икенче мәгънәдә китерелә, әгәр дә кеше бу ел дәверендә, киләсе ел дәверендә гөнаһ кыла икән, Аллаһ Тәгалә тәүбәсен дә насыйп итә ул кешегә. Ягъни тәүбә итә алачак шушы кылган гөнаһы өчен. Шушы уразаны Аллаһ Тәгалә кабул итсә. Шуңа күрә э, Аллаһ Тәгалә кабул булырлык Гарәфә көнендә уразаларыбызны тотарга насыйп вә мияссәр әйләсен. Хөрмәтле дин кардәшләрем, чынлап та бер уйланыйк шушы мәсьәләдә. Аллаһ Тәгалә безне никадәр ярата. Аллаһ Тәгалә туктаусыз безгә мөмкинчелекләрен биреп тора. Күптән түгел Рамадан ае үтте, һәрбер көндә гөнаһлар гафу ителә. Ураза бәйрәмнәре, кадер кичәләре, килеп җитте Зөлхиҗә айлары, Гарәфә көннәре, догалар кабул була торган, гөнаһлар ярлыкана торган көннәр. Без иң бәхетле кешеләр, хөрмәтле дин кардәшләр. Бәлки бүген кайсыгыздыр уянгандыр, берәр кайгы хисләр белән, берәр э, кәефсезлек белән бәлки уянгансыздыр, берәр проблем бар дип уйланып уянгансыздыр. Кәефсез бәлки монда килгәнсездер, килгәндә берәр дустыгыз белән булган хәлләрегез хакында зарланып килгәнсездер. Әмма менә мин хәзер әйтәсе сүзләрдән соң, хөрмәтле җәмәгать, йөрәгегез белән тыңласагыз, һәрберегез иң бәхетле кеше икәнлегегезне аңлаячаксыз. Әгәр дә менә берәребезгә бүген килеп әйтсәләр, долларовый миллиардер буласың бүген. Без сиңа миллиард доллар бирәбез бүген. Әмма иртәгә уянмыячаксың. Бүген долларовый миллионер буласың, акча бирәбез, Әмма иртәгә үләчәксең, иртәгәсе көнең булмаячак. Бу бер доллар, бер миллиард долларга ризалашабызмы, юкмы? Һәрберебезгә шушы сорауга җавап бирсен. Ни диячәкбез? Юк диячәкбез. Яшәешемне дәвам итәсем киләчәк диячәксез. Димәк ки, без бүген уяндык икән, Иртән уянып тордык икән, шушында килеп утырдык икән, бездән дә байрак кеше юк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Бездән дә бәхетлерәк кеше юк, дин кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә безгә күпме көннәр ел дәверендә бу бирә. Күпме ни'мәт, хөрмәтле дин кардәшләрем. Бу көнне беребез дә акчага алмаштырмас иде. Без бәхетле. Шуңа күрә нинди генә проблемагыз булмасын бүген, үзегезнең бәхетле икәнегезне онытмагыз. Бу гына түгел әле. Аллаһ Тәгалә безне мөселман итте. Аллаһ Тәгалә безгә иман байлыгы бирде. Мөселманнардан безне сайлады. Шушында рәтләрдә утырабыз. Карагыз, хөрмәтле дин кардәшләрем, сез утырасыз, кырыегызда дин кардәшләрегез утыра. Нинди бөек бәхет эчендә утырабыз. Аллаһ Тәгалә безне мөселман итте. Аллаһ Тәгалә безгә җәннәт юлларын ачты. Җомга көне гөнаһлар гафу ителү мөмкинчелеге бирелде. Алдыбызда Гарәфә көннәребез, алдыбызда Корбан бәйрәмнәребез, алдыбызда бәйрәм өстендә бәйрәм. Корбан чалуларыбыз, нинди бөек йолалар үтибез, гыйбадәт үтибез. Шуңа күрә бәхетле икәнлегебезне онытмыйк. Нинди генә проблем булмасын, алар үтә дә китә, хөрмәтле дин кардәшләрем. Нинди генә әйбер булмасын, Аллаһ Тәгалә һич беребезгә үтә алмаслык сынау бирми бу дөньяда. Бөтен проблем үтәчәк. Үлемне искә алыгыз. Үләсе бар бит әле. Бөтен проблем шунда кача китә. Каршыбызда Аллаһка кайтасы көннәребез бар. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ диегез һәрберегез эчегездән. Әлхәмдүлилләһ, без мөселман. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә тагын форсат, мөмкинчелек бирде, тагын да яхшырак булырга, тагын да гыйбадәт кылырга, тагын да тәүбә кылырга көннәр бирде. Ә күпме кеше бит хастаханәдә бүген ята. Күпме кешенең җаны өзелеп бара. Ә без бында утырабыз. Шушыны белеп тә зарлансак әле, хөрмәтле дин кардәшләрем, безгә һич тә килешмәс. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу мөмкинчелекләрне, бу форсатларны кулланып калыйк. Гарәфә көнендә, иншаллаһ, уразаларыбызны тотыйк. Шулай ук инде Гарәфә көненнән соң бәйрәм көнебез Гает көнебез, корбаныбыз. Бәйрәм көненә әзерләник, әзерләнмичә килмик. Бәйрәм намазларыбызга мосылман киемнәре киергә тырышыйк. Шулай ук исле майлар сөртик, гөселләребезне алыйк, төннәрен гыйбадәтләрдә үткәрик. Анда чынлап та инде йокларга вакыт күп калмый, төннәрен гыйбадәттә үткәрергә тырышыйк. Шулай ук корбаннарыбызны алдан ук әзерлик. Көн җиткәчтен генә инде абалана, кабалана инде анда э, корбан эзләп йөрмик. Эй, юк калмады инде дип, корбан чалу бөек э, вазыйфаларыбыздан. Корбаннарыгызны яхшыларын сайлагыз. Чөнки корбан инде ул кыямәт көнендә сират күпере өстеннән үтәчәк, безгә ярдәмче хайваннардан булып торачак. Шулай ук э, корбан инде чалынганда әле каны тамганчыга кадәр беләбез, Аллаһ Тәгалә кимчелек гөнаһ хаталарыбызны ярлыкый. Һәрбер чәч бөртеге кадәр инде җаны кадәр инде гөнаһлар гафу ителә, изгелекләр арттырыла. Корбан чалу ваҗибләрдән тора безнең мәзхәбебездә, хөрмәтле дин кардәшләрем. Инде нисаб көмеш буенча алына, 595 грамм көмештән кемнең андый акчасы бар икән, әҗәтләрдән тыш һәм дә инде куллануга кирәк булганнан тыш, инде ул вакытта Корбан чалу өстеңдә ваҗиб булып йөкләнә, корбаннарыбызны әзерлик. Шулай ук э, корбанның инде хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә безнең корбаннарыбыз чынбарлыкта да кирәк түгел. Ягъни Аллаһ Тәгалә Курани Кәримдә дә Хаҗ сүрәсендә әйтә: "Ла яналаллаһу лухумуха ва ла димауха валаки яналуху тaqва минкум." Аллаһ Тәгаләгә ул корбаннарыгызның каны да, ите дә ирешми, Аллаһ Тәгаләгә сезнең тәкъвалыгыгыз ирешә. Бу безнең өчен бер сынау. Аллаһ Тәгалә тикшерә безне, корбанын чалырмы, юкмы? Акчасын ба бирдем, малын бирдем, корбанын чалыр микән, юк микән дип Аллаһ Тәгалә безне тикшерә. Шушы сынавыбызны лаеклы рәвештә үтеп чыгарга Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә насыйплардан кылсын, иншаллаһ. Һәм дә, хөрмәтле дин кардәшләрем, э, онытмыйча әйтәсе әйберләрдән, ул да булса тәкбир көннәребез, э, тәкбирләребез бар, тәшрик тәкбирләребез бар. Тәкбирләребез Гарәфә көнне башлана. Гарәфә көненең иртәнге намазыннан башлана. Аллаһу әкбәр дип, Аллаһу әкбәр, ла илаһа илляллаһу, Аллаһу әкбәр дип, инде без тәкбирләребезне әйтәбез. Бу ваҗиб булып тора. Шуңа күрә ир-ат кешеләр тавыш белән әйтә, хатын-кызлар эчтән әйтә, үзләрен ишетерлек хәлдә, дәрәҗәдә. Бу тәкбирләребез ваҗиб, калдырмыйк моны, хөрмәтле җәмәгать. Догага кадәр әйтелә, ягъни сәлам бирү белән Аллаһу әкбәр дип әйтә башлыйсыз. Аннары намазның догасы кылына. Бу 23 намаз әйтеләчәк. Гарәфә көненең әйтәбез иртәнге намаздан, Корбан бәйрәм көнне тулысынча әйтәбез, тәшрик көннәрендә шулай ук 23 тапкыр чыга. Бу тәкбирләребезне онытмыйк. Бер мәртәбә әйтү ваҗиб булып тора. Шуңа күрә э, тәкбирләребезне әйтик, хөрмәтле җәмәгать, аннары намазга соңа калып килдегез мәсәлән. Намазга соңа калып кушылдыгыз икән, сез бит инде торып басасыз, җәмәгать тәкбирләрен әйтә. Сез дә укып бетергәннән соң, сез дә кеше ишетерлек дәрәҗәдә оялмагыз, тәкбирегезне әйтегез. Ягъни җәмәгать бит инде намазын укыды, торды, китте, мәсәлән, сез укып бетерү, сәлам бирү белән тавышлы рәвештә бу тәкбирегезне шулай ук әйтәсез, оялмагыз. Бу ваҗибләрдән була тора торган әйберләрдән. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, инде бәйрәмнәребезне күңелле генә итеп, матур гына итеп үткәрергә Аллаһ субхана ва тааля безгә насыйплардан әйләсен. Инде әйтәсе әйберләребездән шушыларны әйттек. Гарәфә көнен ураза тотуларыбызны онытмыйбыз, иншаллаһ. Э, тәрбия көнен тотыйк. Бу көннәрне дә тота алабыз. Һәр көне күп э, тапкыр безнең инде изгелекләребезне арттыра, э, күп савапларга ирешә торган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтләреннән була торган көннәрдән. Бәйрәм көнен әйтеп киттек. Инде әзерләнеп килик. Тышкы ягыбыздан, эчке дөньябыздан төннәребезне гыйбадәттә үткәрик. Бәйрәм көне, хөрмәтле дин кардәшләрем, тагын бер кат әйтәм, бу теге ял итеп йоклап ята торган көн түгел. Корбаннар чалып, туганнар белән аралашып, балаларга бүләк итә торган көннәребез. Әйтәм бит, балаларыбызны баглыйк шушы көннәргә, шушы көннәрдә бүләкләрне бирик. Теге эчеп ята торган бәйрәмнәрдә бүләкләр биреп ятмыйк. Шушы көннәрдә олы бәйрәм көннәребез, балаларыбызның кальпләрен шушы көннәргә баглыйк. Олы бүләкләрне шушы көннәрдә тапшырыйк балаларыбызга, иншалла. Туганлык җепләрен торгызыйк. Туганлык җепләребез бик түбән дәрәҗәгә төште, хөрмәтле дин кардәшләрем. Элеккеге замандагы кебек аралашкан кебек бүгенге көндә туганнар аралашмый. Барыйк кунакларга, барыйк аралашыйк. Хөрмәтле җәмәгать, бер сәгать телевизор каршында утыруың туганыңның хәлен барып килүеңнән хәерлерәк. Гомереңә бәрәкәт бирә торган Аллаһ Тәгалә туганлык җепләрен ныгытканга бәрәкәт бирә тормышында. Зарланабыз, һаман вакыт җитми дип. Зарланабыз, вакыт тиз үтә дип. Бәрәкәт юк чөнки вакытыбызда. Ни өчен бәрәкәт юк? Чөнки Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәмибез, туганлык җепләрен торгызмыйбыз. Аннары аптырыйбыз, ни өчен бәрәкәт юк, ни өчен көн тиз үтә дә китә. Менә көннең тиз үтеп киткәнен теләмисез икән, туганнарыгыз белән аралашыгыз. Хәлләрен белешегез, күрешегез алар белән. Күршеләрегезнең хәлен белегез. Корбаннарыбызны чалыйк, хөрмәтле җәмәгать. Бу теге бер садака гына, теләсәң чаласың, теләсәң чалмасаң да була дип карамыйк. Корбаннарыбызга әзерләник. Елда бер генә килә торган шушы бәйрәмебез, олы бәйрәмнәребездән Аллаһ субхана ва тааля шушы бәйрәмнәребезне күркәм рәвештә үткәрергә насыйп вә мияссәр әйләсен. Аллаһ Тааля чалыначак корбаннарыбызны кабуллардан әйләсен. Аллаһ Тааля инде Фирдәүс җәннәтләрендә бергәләшеп күрешергә насыйплардан әйләсен. Һәр беребезгә Аллаһ Тааля шөкранә итә торган йөрәк бирсен һәм дә һәр беребезгә үзебезнең булган ни'мәтләргә шөкер итеп, үзебезнең бәхетле икәнлегебезне аңлап яшәргә Аллаһ Тааля насыйп вә мияссәр әйләсен.